Xeyirli gün, isəmisiz, hürmetli kollegalar, bugün Tatar Informat Buğat özəgində Kariyev teatrınдағы Tomğa rejissерлік лабораториясына bağışlanған матбуғат конференциясы. Біздің қонақларыбыз Kariyev театры директоры Гузаль Сағитова, баш режиссері Ренат Аюпов, әлігі лабораторияда қатнашушы режиссер Норильск драма театры режиссері Тимур Файрузов һәм Kariyev театры актеры Булат Гатауллин. Xeyirli gün, isəmisiz, muhterem qonaqlar. Xeyirli gün, isəmsiz. Һәм беренче сорау Гүзәл сезгә булыр. Менә бу лаборатория нәрсәдән гыйбарәт ул? Аның максатлары нинди? Гомумән тулы информация кирәк безгә. Чөнки бу беренче тапкыр уза. Бірінші режиссерлік лабораториясы, мұның идеясы әлі мен театрға директор болып урнашкач Нияз Игламов белән бик күп аралашып, киңәшләшеп Ринат Мирзахасанович белән безнең театрга ниндидер яңа сугыш кирәк һәм ниндидер яңа дөньялар белән танышу да кирәк. Безнең актерларга бу мөһим, чөнки һәрбер лаборатория ул стресс. Безнең хәтта менә релизларда да шулай яздык, һәм стресс иҗат кешесенә бик кирәк. Ни өчен стресс? Бер атна эчендә бер кеше дә спектакль чыгармый, тулыканлы спектакль чыгармый. Икенчедән бу яңа режиссерлар белән Тимур Файрузов Норильскидан килде. Безнең труппаны 4-кә бүлеп, 4 режиссер бүгенге көндә бинабызның кайда нинди буш почмагы бар, алар шунда. Өстәлләрне без аларга бөтенләй бер шундый ирек бирдек, өстәлләрне чыгарып конференция залдан куялар. Башка вакыт булса эләгер иде, ләкин ул режиссерларга менә шундый иреклелек бирдек. Tomğa дигән бәлки исемен менә сорарга мөмкинсездер. Безнең театр, безнең яңа логотипын күрсәгез, анда мин бар. Мин кояш дип, кояш сәнгать ничектер шулай. Без аны күзаллыйбыз һәм бу Tomğa менә бу безнең логотиптан да ерак китми. Шушы мин үзенчәлек, изюминка дибез инде. Һәм менә нәтиҗәсе нинди булачак? Бер атна буе бу лаборатория бара һәм нәтиҗәсе буларак тамашачы нәрсәдә булса күрәме? Ринат абый, бәлки сез әйтерсез. Мин шундый дулкынлану белән бу лабораторияны көттем. Беренчедән коллегалар, ничек эшлиләр, яшь коллегалар безнең яшь труппа белән эшләү мәсьәләсе. Һәм һәр нәрсәнең нәтиҗәсе була бит инде, итог. Менә 6 көннән соң без бу нәтиҗәне күрәчәкбез. Ул лаборатория өчен генә эшләнгән әйбер түгел, ул безгә театрга, гомумән татар театрларына бик кирәкле лаборатория һәм моны башлау ул бик кирәк иде. Бүтән яктан да, артистлар өчен дә, режиссерлар өчен дә һәм республика өчен дә кирәкле әйбер. Менә 6нчы көндә, 6 көннән соң без күрәчәкбез булачак спектакльләрнең аерым бер скелетын, әйтик, каймагын күрәбез. Һәм менә шуларның 4-сеннән берсе булса да, менә күңелебезне ничектер уятып җибәреп, бу әсәр или бу режиссерның эше безгә бик кирәк, һәм без аны алдагы көннәрдә репертуарга кертеп, ул режиссерны театрга чакыртып, артистлар белән эшне дәвам иттерәсебез килә. Бәлкем менә шулар 4 яшь режиссерның берсе, бер эскиз, ул спектакльгә әйләнергә мөмкин. Бәлкем 2 спектакль. Бәлки инде берсе дә әйләнмичә, ләкин режиссер шул кадәр әйбәт эшләгәнен күреп, нәкъ менә режиссерны бөтенләй башка постановкага чакырырга мөмкин. Ансы да булырга мөмкин. Бик мөмкин. Бәлки чөнки драматургик материал режиссерлар бу юлы үзләре сайладылар. Киләчәктә ул башка төрле булачактыр дип уйлыйбыз. Моның үз сәбәпләре бар, әгәр дә инде сезгә кызык булса сорарсыз. Менә без үзебез төп нәтиҗәне шулай тагын бер тапкыр әйтәбез. Шимбә 13 апрельдә барыгызны да көтәбез бу показларга. Чөнки бер артлы булачак һәм 1 сәгатькә ял итәргә, мәсәлән, туган авылга, безнең буфетка төшеп ашарга мөмкинлек булачак һәм тагын 2 эскизны шул бер көнгә куйдык, чөнки барыбер дә ялларда бер көн
кеше театрда үзенең вакытын сарыф итә икән, бу менә юкка үтмәячәк. Чөнки тамашачы өчен дә лаборатория ниндидер вызов диләр инде менә, әгәр дә инде син тамашачы буларак иреклелек, менә бу пластилин кебек үзең дә, чөнки тамашачы да безнең бер калыпка, без барыбыз да академик сәнгать кенә көтәбез. Һәм инде күңелнең яшьлеген һәм инде менә снобизмга каршы көрәш дип әйтәләр лабораторияны. Миңа калса бу тамашачы өчен дә бераз гына менә бу тузанны аны кабул итәргә мөмкин, кабул итмәскә мөмкин, ләкин кабул итмәүнең дә бит үз файдасы бар. Шуңа күрә менә шушы файдалы һәм кызыклы үткәрик бергә бирелгән гомерне шимбә көнне. Менә 4 режиссер дип әйттегез. 4 режиссер кемнәр ул һәм ни өчен нәкъ шуларны сайларга булдыгыз? Шуны әйтергә кирәк, безнең бу лабораторияның кураторы Нияз Игламов, аның белән киңәшләшеп эшләдек. Үзегез беләсез инде, Нияз Игламов безнең илебезнең төрле почмакларында кайда гына булмый, көннәр белән генә аралашмый. Һәм инде ул алдынгы режиссерларны белә, бәлки алдынгы ук булмаса да менә яшь талантлы, ниндидер эзләнүчән режиссерларны белә. Ул кемнәрне киңәш итте, без бу юлы алар белән эшләдек. Александр Лавенникова релизларыгызда бар. Режиссер, рәссам театры, ул менә бу ел алтын битлеккә берничә номинациядә аның эше узган. Екатерина Корабельник, шулай бик үзенчәлекле менә Ринат Мирзахасанович белән бик уртак тел таптылар. Корабельник. Илшат Мөхетдиновны беләсез инде, сез буа лабораторияларыннан кем танышып бара. Илшат Мөхетдинов бүгенге көндә иң яшь режиссерларның берсе. Шундый өмет баглыйлар аңа Уфада да, Казанда да, инде Әлмәттә дә спектакль куеп китте. Тантанада менә аның иң яхшы хатын-кыз ролендә Рушания Файзуллина Әлмәт дәүләт театрының Леди Газраиленнән алды. Ни һәм менә сезнең факирыгыз Тимур Файрузов. Тимур Файрузов ни өчен? Әлбәттә Норильскийдан килде. Монда инде безнең юл өчен расходлар да күбрәк булды аның. Әлбәттә, чөнки ерак ара. Ләкин менә Нияз шундый татар кешесе бар Норильскийда. Аның эшләрен күрдем, бик кызыклы. Можно его позвать, сказал Нияз. Я сказал, да, надо его. Спасибо, что позвали, на самом деле. А можно? Вот так, да. Расскажите, пожалуйста, о ваших ощущениях вот от этой лаборатории, о труппе, о ее потенциале. Нет, потенциал, я думаю, что, во-первых, по крайней мере, то, что я увидел, потому что мы только-только начали, мы только-только познакомились, я вчера был с самолета, естественно, так немножко в таком состоянии, да, но тем не менее, мы вчера уже встретились с ребятами, почитали пьесу. Я могу сказать, что самое главное, это я вижу, как горят глаза, я вижу, что очень важно, не ошибся с распределением, мне кажется, все на месте, и сама история, она очень потрясающая в взаимоотношениях отца и сына, так как Казань все же частично является городом моего детства, и Тюз, правда, Тюз, который на Островского тоже, он является местом моих игр под сценой и во дворике Тюза. То есть потом меня сослали в Сибирь, собственно говоря, а потом из Сибири меня сослали на север, поэтому как-то я по-татарски, получается, я знаю всего лишь несколько слов, 3 слова, немножко понимаю, но как-то так получилось, что у меня папа ушел, хотя даже я в своей библиотеке нашел русско-татарский разговорник, где я выписывал какие-то слова, причем начал вспоминать, как же, где же, что же, когда же я это делал. Потому что я помню, что папа меня там пытался научить. Понятно, что для того, чтобы говорить на любом языке, это нужно попасть в языковую среду, да. Вот сейчас, надеюсь, за неделю, может, чего-то подучу язык, потому что попал в языковую среду. А так я там на севере с кем там, люди, олени, львы и куропатки, да. На самом деле... Тимур килеп кергәчтә исәнмесез диде, мин инде. Да, я теперь с удовольствием говорю исәнмесез. Әйдә, алга андай берәрне белә әлбәттә, теге иң еш кулланыла торган. Без тагын берничәсен өйрәтәбез әле.
Вот, ну, говорить опять же про артистов. Вот тут сидит замечательный артист, который мне, ну, сразу как-то вот приглянулся, понравился. И я думаю, что, ну, понимаете, мы только начали, ну, чего говорить там. Ну, ощущение, что все как бы работают на одну идею, да, и что мы вот вчера сели, поговорили, и все как-то прониклись этой историей о взаимоотношениях отца и сына. Так как у меня папа ушел, для меня это тоже какая-то болевая такая история. И это очень знаково, наверное, рассказывать эту историю именно в Казанском ТЮЗе, ну вот здесь, да. Ну, как-то все так сложилось, и ребята очень прониклись темой, и у ребят горят глаза, и ребята видно, что обучены, что, ну, то есть мы можем говорить о, ну, как все профессионалы, мы разговариваем на профессиональном языке, всем все понятно. Поэтому славные. И ощущение какого-то подъема, понимаете, вот я вчера не спал вроде 2 суток, да, а ведь у меня ощущение подъема, я вчера еще поздно вечером поехал, повстречался с дядей, с тетей, да, то есть вот с братом. У меня здесь очень много достаточно живет родственников, поэтому меня все ждут, я их всех очень люблю, они любят меня. Походил немножко по местам детства, когда деревья были большими, то есть поэтому у меня потрясающее ощущение. Мой папа Питер Пен пьесасын укыйлар әлеге вакытта аны Ландыш Абударова тәрҗемә итте татар теленә, башка пьесаларыбызны өчесен безнең переводчик сидит ваше произведение Ландыш Абударова. Спасибо. Хорошая же история, правда? И башкаларны үзебезнең әдәбият бүлеге җитәкчесе Халиса Уразова тәрҗемә итте. Инде Булаттан да тәэсирләрен сорыйсы килә бу лабораториядан. Әлбәттә, бу сезне үстерү өчен эшләнә. Ә менә ничек хис итәсез үзегезне? Сез икенче режиссер кулында хәзерге вакытта. Бик рәхәт хис итәм, Аллага шөкер. Бу безнең өчен яңалык дисәм дә дөрес булыр. Бу безнең артистлар өчен, минем өчен шәхсән икенче лаборатория инде. Бу чыннан да стрессмы? Стресс дип әйтсәм дөрес булыр. Чөнки беренчедән әйтеп киттеләр инде башка режиссер. Вакытлар шикләнгән, бары тик 6-7 көн һәм инде синнән ниндидер результат таләп итәчәкләр. Һәм эзләнүләр бара. 2 спектакльдә менә мин катнаша торган 2 лабораторияда сәхнәдә, берсе сәхнәдә үтә, ала берсе фойеда булачак. Пространствосы да бүтән. Шул әле пространствога күнегергә кирәк булачак. Һәм ниндидер тагында бит инде яңалык эзләүләр. Шуңа күрә бу әлбәттә стресс. Икенче лабораторияга килгәндә, анда шулай ук тамашачылар, артистлар белән бер сәхнәдә булачак һәм без тамашачылар янында уйнаячакбыз. Ансы минем өчен яңалык дип әйтмим, инде безнең бер спектакль бар шундый. Шуңа күрә миңа ул Ләйлә Мәҗнүн спектаклендә безнең шулай ук тамашачылар сәхнәдә утыра, һәм ансы минем өчен рәхәтлек, инде ансы стресс түгел. Һәм әйтәсем килә, бик зур рәхмәт җитәкчелеккә, шундый мөмкинчелек тудырганнар өчен, бу артистлар өчен бик кирәкле әйбер, чөнки ниндидер яңалык булмаса, артист ничектер урында гына таптала. Менә шундый лабораториялар булганда без нәрсәдер эзлибез, каядыр барабыз, бәлки барып та чыкмас, ләкин барып чыгыр дип ышанабыз. Менә Алла берсә эшли башладык, кичә читкалар булды, бүген инде площадкага чыктык. Менә шулай эшлибез, әкренләп. Рәхмәт. Кариф театры яңарыш кичерәбез, моны барыбыз да күзәтәбез. Инде коллегаларның сорауларына күчик. Татар-информ Рузилә Мөхәммәтова. Минем иң яраткан сорауым инде һәр вакыттагыча драматургия. Нинди әсәрләр алынды һәм ул әсәрләрне кем сайлады? Ниязмы, режиссерлармы, Нияз Мирза Хәсәновичмы? Кем сайлаган, кем җаваплыгында бу әсәрләр? На самом деле для этой лаборатории выбирали пьесы режиссеры, да, потому что первая лаборатория, наверное, это важно. И мне кажется, это интересно, когда современная драматургия вдруг зазвучит, например, на татарском языке. Мне кажется, это очень важно для
Это очень важно, в том числе и для национального театра, потому что, с одной стороны, мы говорим о традиции какой-то, а с другой стороны, театр – это такое искусство очень живое, и оно не может, как в консервной банке, жить в таком консервированном состоянии. Это очень полезно и для языка, и для театрального языка, и для артистов, и в том числе, наверное, и для драматургии национальной, мне кажется, да, потому что такое хорошее взаимодействие, мне кажется, каких-то современных форм, современного театра. А истории же на самом деле, они не имеют национальности, они человеческие, они без границ. И вообще театр это то пространство, которое без границ. Понятно, что есть какие-то направления в театре, есть там традиционные театры, есть театры, которые ориентируются исключительно на современные какие-то формы, современную драматургию. Но, как мне кажется, это несомненно полезно, это очень такая хорошая прививка и для театра, и для артистов, и для публики в том числе, потому что мы живем здесь и сейчас. И театр, он про здесь и про сейчас. Рузиляның сұрауын енді мен туландырам деп ойлаймын. Рузиляны білген кіші боларақ татар драматурглар нешләп жоқ деп әйтәсіңдер. Біз башта ойладық, біз Сүмбілнің Илгизнің әсәрләрендә оқып шықтық, ләкин менә ике автор белән генә лабораторияна әгәрдә без татар драматурглары юлы белән генә китсәк, ала алмасыйк. Хәтта Йолдызның менә тынбалыгын Ринат абыйга да мин тәкъдим итеп караган идек. Йолдыз белән Сүмбіл, алар әпәйтән дә Сүмбіл булачак. Шуңа уйладык та беренче лабораторияны барыбер да режиссерлар үзләре, чөнки безгә дә ниндидер яңалык белергә кирәк. Менә Ринат абый да яңа авторлар белән таныша, миңа да кызыклы, актерларга да. Нияз Игламов релизларны тикшергәндә өстәп куйган иде җөмләне. Шуны гына әйтәм, ул менә куратор бүген Эхо Москвада әле интервьюда сәгать 1дә шулай аны сорагач ул анда китте. Бик киләсе килде монда. Biz бүгінгі бала һәм бүгінгі яшь үсмер турында сөйләшәбез. Һәм театр шулай сөйләшергә дә тиеш, замана баласы турында. Ләкин безнең кызганыч драматургларыбыз үзләренең яшьтәшләре турында 60-нчы, 50-нче елдагы яшьтәшләре турында яза дип. Менә шул аның фикерләрен генә җиткерәм. Рәхмәт, тагын сораулар. Сраулар бармы? Рахмет тегез. Татаринформ, Марат Ишкильдин, по-русски, к сожалению, спрошу, да. Актеры будут участвовать в нескольких спектаклях сразу или отдельные труппы будут по разным спектаклям распределены? Как это будет выглядеть? Это параллельно происходит. Например, Тимур приглянулся, например, девушка-актриса, а эту актрису приглянул Ильшат. И поэтому у нас такой спор, такой творческий спор появился, и мы разделили на графики, то кто сможет. Да, сокращается, но не удлиняется до 22 у нас работа ночи. Тимур не может репетировать, потому что актеру... Да. Это счастье, так как актеру за 7 дней, да, они могут переходить с одного режиссера в другого режиссера, ощутить стиль, манеру актерской игры, сам принцип работы режиссера, потому что привыкать одному режиссеру или двум режиссерам, которые у нас в театре 2 режиссера и приглашенные режиссеры. То есть это, естественно, артисты уже начинают, грубо говоря, тупить в воображении, поэтому новая кровь нужна была. И вот такое 4, я считаю, сильных режиссеров молодых, они дадут вот какое-то определенное понятие в современном театре, что происходит. Я только хочу тоже поправить, уже это не спектакль пока, это эскиз. Это очень важно, потому что это дает такую определенную, скажем так, степень безалаберности в хорошем смысле этого слова, да, потому что это такая наметка на спектакль.
Причем самое интересное, что вот этот воздух эскиза, вот сейчас, например, вообще во многих городах, крупных городах, да, даже проводят просто как бы эскизы, читки, это прям направление театра уже, да. То есть они не дорабатывают, они не вкладывают какие-то безумные деньги, да. И на самом деле работает, и люди слушают пьесы или смотрят эскизы и абсолютно так же реагируют, как на какие-то полноценные, ну, назовем так, это полноценные спектакли, да, рыдают, смеются, потому что в эскизе немножко начинает работать зрительское воображение. Все равно приходится зрителю напрягать свое воображение, да, и вот это хорошо. Наоборот, я говорю, это очень полезный стресс. Потому что, вы знаете, как в стрессовой ситуации всегда открываются какие-то новые грани. И у режиссеров это стресс для всех. И для публики, и для режиссера, и для артиста, конечно, несомненно. Потому что за 7 дней надо постараться не создать, понятно, полноценный образ, да, но сделать так, наметить образ так, чтобы он был внятен, понятен, чтобы он считывался. И самое главное, чтобы считывалась историю, которую мы рассказываем с артистами. Да. Это очень важно, чтобы она эмоционально была верно и точно выстроена. Вот. То есть это скорее будет структура спектакля будущего, да? Правильно? Это структура. Нет, вот я же еще раз говорю, вот на самом деле, вот так как я участвовал не в одной лаборатории, очень часто эскиз остается в неизменном виде, он как бы уже перерастает в спектакль. Ну просто как перерастает? Например, артисты выучили текст, вот и все, а способ существования, способ общения со зрительным залом, со зрителями остается неизменным. Кто-то доделывает, и, как правило, те, кто доделывают, проигрывают, как ни странно, потому что начинают, заливать это все. То есть вот эту легкость, вот этот воздух, да, начинает наполнять ненужными вещами, потому что вот стресс проходит, и ты начинаешь уже так на века работать, да. А у нас искусство не на века, у нас искусство, еще раз говорю, вот оно сегодня есть, а завтра его нет. Я имею в виду про спектакль. Вот такие полотна. Вы, Тимур, вчера, например, когда мы с вами разговаривали, сказали, что это не всегда так. Нет, не всегда так. Иногда необходимо просто. Вот для этого на самом деле на лаборатории приезжают критики. Потому что на самом деле это не мое режиссерское дело рассуждать. Порой ты даже ставишь спектакль, вроде как ты понимаешь, про что ты хочешь сказать, а порой иногда не понимаешь, как это у тебя получилось, или еще что-то. Или вдруг ты что-то делаешь, а получается в процессе репетиции какие-то иные вещи, которые ты не можешь объяснить, да. Вот для этого есть умные люди, которые учились 5 лет, и которые придут к тебе и все объяснят тебе про твой спектакль или про твой эскиз. Поэтому они приходят и говорят, например, вот здесь ты как-то вот здесь чего-то у тебя там не вышло. И ты уже начинаешь задумываться, действительно, чего это я, да? Или не начинаешь задумываться, или так думаешь, да, не знаю, кому-то, то есть это же вообще как бы искусство, это же нельзя его с точки зрения нравится, не нравится, да, рассматривать. То есть это все же нравится, не нравится, это обывательское абсолютно мнение. Театр. Вот насчет критики можно дополнить, Тимур. Из Петербурга Татьяна Джурова приедет, из Москвы Влада Куприна 13 числа. И будут критики из Казани, и критики тут и сами зрители, и журналисты. А для актеров останется, получается, место для импровизации в какой-то степени, потому что несколько спектаклей, если они будут участвовать... Это все зависит от режиссера, потому что, на самом деле, я люблю артистам оставлять воздух. Правда, люблю, потому что, как показывает, опять же, моя практика личная, только могу говорить про личный опыт, да. Хотя при этом я люблю и графичность, и пластическую графичность, и вообще какое-то графичное существование достаточно даже до какой-то физиологичности. Но на самом деле этим я креплю, да, между я всегда оставляю артистам воздух, потому что за счет этого воздуха артисты начинают нежно относиться к этому спектаклю, потому что за счет этой свободы, да. Потому что артисты – это же не оловянные солдатики. Понятно, это
для многих режиссеров это идеальный вариант. Ну, это же, по-моему, у Мирхольда еще там сказано 100 лет назад, да, что для меня идеальный артист – это такая, ну, кукла, да, собственно говоря, которая, да, ну, пластилин, да. Ну, вот, это его мнение было, его личный опыт, его метод, его подход. А кто-то, допустим, ну, застраивает жестко достаточно артистов. Все зависит от подхода. Понятно, что эскиз, опять же, в чем прелесть эскиза? В том, что есть право на импровизацию, право на ошибку, да, и никто там не поругает, тем более уж артиста. Ну, потому что неделя, и, допустим, кто-то вот, тот же Булат, например, занят в 2 эскизах. У меня главные герои заняты в эскизах других, то есть, вот, ну да, такие центровые, это вот Булат играет папу, Ильнар, да, играет папу, Булат играет сына, вот, и Делюс играет уже как бы вот мальчика, ну, взрослого такого, ну, то есть как взрослого, молодого тоже, но уже повзрослевшего. Вот, они все заняты прямо на расхват. Ну, это хорошо. Главное, что у ребят глаза горят, то есть они готовы репетировать хоть ночью. Это тоже очень хорошее качество. Это значит живой артист, это значит... Потому что театром, ну, я тут придумал такой термин недавно, он понравился моим артистам там на Рильске. Я сказал, мы все укушенные театром, понимаете? Вот как в фильме про вампиров. Нас где-то укусили, и вот видно, да, вот есть такое понятие хорошее. Театральный человек или не театральный человек. Это прям вот я могу прийти в театр и увидеть, театральный человек или не театральный человек. Я могу сказать, что в этом театре вот прям большинство людей это театральные люди. То есть это значит и профессионалы, ну такие укушенные театром в хорошем смысле этого слова. Поэтому я говорю, у меня лично подъем, у меня ощущение какого-то праздника. Спасибо. В хорошем смысле этого слова. Спасибо. Праздник бы я не сказал. Насчет стресса, да? Стресс, то есть актеры у наши уже привыкшие к нашему зданию и как бы этому процессу театральному. Но тем коллегам, которые приехали в нашу труппу и занимаются с нашим коллективом, у них прежде всего стресс большой, так как это другое помещение, другое пространство, это другой язык. Вот вчера у них так сначала недопонимание было такого языка, что они говорят, потом, ну я ваши слова говорю, они полюбили этот язык, татарский язык, и начали доверяться. Это тоже стресс, определенный стресс для моих коллег, которые пришли, не только для артистов, и для них, которые будут перебороть и себя, и пространство, и актеров, которые говорят на чужом иностранном языке. Тағын сұраулар бар ма? Вот один мы эскиз узнали, да, как называется, а остальные как-то в секрете пока или... Нет, у вас же в пресс-релизах все написано. Лучший друг собака – это не Александра Салникова. Вот видите, эскиз. Это ставит Александра Лавянникова, а Екатерина Корабельник, у нее эскиз «Умник», «Ақыллы баш» деп тәржеме еттік. Эскиз «Молчанка», Юрий Селяшев, Антон Бескараванный. Вот Ильшат говорит, что Антон Бескараванный вообще уфимский автор и его друг. Посмотрим, что, потому что Ильшат на самом деле выбирал другую пьесу, но мы просили поменять. Сұрауларыңыз? Перекликается, просто я на самом деле не язу отослал уже свою пьесу. То есть я был первым. Да, да. Құрметті коллегалар. Очень как бы справедливо рассудил, что... И актеры, все-таки надо сказать, что актеры по-разному восприняли на самом деле. У кого-то, кто-то отказался. То есть активная часть, да, работает. Сұрауларыңыз бар ма тағын? Коллегалар. Эскизлар татарча болашак, лекин анда татарча русчалыгына бүгүнкү күнү биздин Лейла Межнинде да русчада сүйлөшөлөр, мына бүгүн эмнеди киши ничек сүйлөшө, шулайраак болорго мүмкүн. Биз бит эч русчага көчүп кетебиз. Шуга көрө былай татарча махсус тәрҗемә иттик, бик тиз арада. Чөнки пьесалар да үзгәреп турду. Рахмет итегез.
Бергізге де хайырлы күннәр. КФУның стужурка студентлары газетасынан Рузиля Фаттахова булам. Минем шундый тамашачыларга багышланганрак сорау инде. Менә шушы әлеге режиссерлык лабораториясында әзерләнәчәк спектакль эскизлары хәзерге заман яшьләренең, бигрәк тә яшүсмерләр, хәзерге заманча замана балалары дип әйтик инде, аларның гомумән спектакльләрне кабул итү үзенчәлекләрен ничегрәк күздә тотылып эшләнәчәк икән. Һәм сез ничек уйлыйсыз, тамашачы сездән күбрәк нәрсә көтә яшь тамашачы һәм сіз яшь тамашачыга нәрсә җиткерергә телисез? Сорау кемгә икән? Сорау мин уйлыйм Ринат Аюповкадыр инде күбрәк һәм Гүзәл Сәгыйтовага. Рәхмәт итегез. Бу лабораторияның төп мәгънәсе әйтеп узды бит инде Гүзәл ханым. Ул яңа автор, яңа фикерне яшь тамашачыларга тәкъдим итү, табу күрсәтү. Чөнки репертуарный театр ул үзенең аның ниндер дәрәҗәсе бар һәм монда яңа кан булу кирәк иде. Яшьләр, яшүсмерләр, алар менә хәзерге вакытта үзебезнең проза әсәрләренә нигезләнгән спектакльләр булды инде. Бу очракта Россиянең төрле драматургларының тарихы балаларга кызыграк булыр дип мин ышанам. Ринат абый, ләкин барыбер дә лабораторияның төп максаты тамашачы турында уйлау түгел. Менә без күрәбез эскизларны, ниндирәк килеп чыга. Анасын инде уйлыйбыз. Безнең бу тамашачыга кирәкме, кайсы кирәк? Барыбер дә төп максат безнең бу очракта яңа режиссерлар белән танышу һәм актерларны biraz ikinci суга салып карау. Я просто хотел добавить, вообще на самом деле не надо бояться даже зрительского неприятия. Поверьте мне, я наблюдал это в Норильском театре, когда в 2013 году прошла первая лаборатория. Тут на самом деле можно понять артистов, которые вот не хотят пока в этом участвовать. Просто прошло 6 лет, понимаете? И у этого направления, это же одно из направлений на самом деле, мир многогранен. Вот, и сейчас уже появились просто толпы поклонников. И я помню, как не могли продать первую лабораторию, например, на зрителя, да, и никто не понимал, что это такое вообще, да, лаборатория по современной драматургии. А тем более современная драматургия, она же такая, тоже, скажем так, хотя здесь еще так сейчас вот мягко, потому что у нас все как-то про подростков, про детей. А если брать там взрослую драматургию, она достаточно жесткая порой бывает, да, и, ну, допустим, вечная проблема там любой лаборатории по современной драматургии, да, то, что там в тексте присутствует очень много матов, например, ну, да, а материться нехорошо, ай-яй-яй. Это ж, да, как бы вот. И поэтому у нас это все под запретом. Я согласен, что, наверное, ну, как в жизни, да, это нехорошо, наверное. А может, я не знаю, не буду давать этому оценку. Но я просто к тому, что хочу сказать, что все очень испугались поначалу. И были не очень хорошие отзывы у зрителей, у публики. Ну, нет, были хорошие, были нехорошие. Вот. Но в итоге сейчас у нас на лабораторные показы могут продать зал на 500 мест. На лабораторные показы. А что такое лабораторный показ? Даже вот, ну, это практически читка пьес. Уже просто вот, ну, сразу зрители реагируют. Поэтому не надо этого бояться. Это нормально. Потому что любая какая-то новая форма, тем более в театре, в которой уже сформировалась какая-то публика. Ведь задача любого театра расширить аудиторию. Тогда это будет всегда полный зал, тогда мы можем говорить о полных залах, тогда мы можем говорить о целевой аудитории. Вот этот спектакль для одной целевой аудитории, этот спектакль для другой целевой аудитории. И люди, которые, допустим, продают билеты, да, они точно знают, на какую целевую аудиторию они работают.
И это прекрасно. Чем больше, чем шире целевая аудитория театра, тем это лучше для театра, и для развития, и для артистов это лучше. Для всех хорошо. И для города, и для артистов, и для зрителей. По-моему, тут, это я добавил. Рахман, спасибо. Еще остались вопросы? Можно? Еще один вопрос можно. Да, все. В пресс-релизе у вас написано, что темы буллинга в подростковой среде, тема одиночества, да, вот, а по спектаклям можете как-то назвать, где какие будут, чтобы было прям понятно? Или как, или пока это секрет? Ну хорошо, но я могу, во-первых, сказать, что тема одиночества, тема любви, тема еще чего-то, это же все вообще, в принципе, общечеловеческие темы, которые, наверное, есть в любой истории, да. Но вот моя история, могу опять же говорить только за свою историю, это история, наверное, взросления мальчика, это история какой-то идентификации самого себя именно со своим отцом, да, похож, не похож, это момент, знаете, у Достоевского уже, по-моему, есть такое выражение, да, у Достоевского, если, наверное, вот если как-то сказать про что, как-то обозначить тему, если в жизни человека в детстве не было никакого чуда, то человек вырастет, я, понятно, недословно сейчас цитирую, то человек вырастет подлецом и подонком. Понимаете? И вот здесь все же у нас, я надеюсь, и будет чудо, и как-то про жизнь. Вообще, театр, он про людей, для людей. Когда театр не про людей, а про каких-то инопланетян, то я думаю, что на этот спектакль пойдут инопланетяне, не люди. Потому что мы же рассказываем человеческие истории. Вот. Тагын бер сорау Татар-информнан. Менә аңлавымча хәзер бу татар әсәрләре түгел булар. Бу спектакльләрдәге балалар, геройлар, алар татар балалары түгел, әйеме? Алар ниндидер бер дөнья балалары, ниндидер милләтсез балалар турында сүз барамы? Әллә ул балалар бераз татарлашамы? Рузилә сорау инде бу. Татар беренче чиратта минем синнән сорасым килә. Татар баласы нәрсә белән аерыла башка баладан? Хәсәнович, нәрсә белән аерыла? Сез татар балаларын уйнатасызмы сәхнәдә? Нәрсә белән аерылалар? Аларның хыяллары, аларның уйлаулары. Менә минем абыемның сеңлесе бар, кызы, итегез. Миңа калса аерылмый. Алар мәктәптә нәрсә сөйләшәләр, мәктәптә нәрсә, кемгә нәрсә кирәк, шуны сорыйлар, сатып аларга, видеодан шуны карыйлар, бер нәрсә белән дә аерылмыйлар алар. Әлбәттә, без итәгатьле балалар телибез, сабыр балалар телибез. Мәсәлән, ул аерыладыр икенче гимназиядә укыган балалар, һәм тагын бер-ике татар мәктәбендә. Ләкин алар бик аз. Гадәттә, аларның бөтен хыяллары, тормыштагы үз-үзләрен тотышлары уртак. Менә бу авторларның берсендә дә анда язылмаган, бу славянмы, анда бу мөселман, монда бернинди милләт дигән төшенчә юк. Ә менә бу язган авторларның, алар заман өчен язган авторларның диалоглары һәм андагы бирелгән шартларны безнең татар артистлары үз аркылы, күңел аркылы уздыра икән, демәк бу безнең милләт турында, бу безнең милләт яшьләре турында. Вот барбер аларның күңеле аркылы уза, мин ничектер все равно это проецируется через наше время, через артистов. А театр это артист прежде всего и его душа. Булат бу сорауга әйтер, татар малайы, син уйнаган татар малайы башка милләт баласынан нәрсә аерыламы ул? Миңа калса бу бик дөрес түгел сорау дип әйтер мен. Ләкин хакым юктыр алай әйтергә. Ничек инде менә Аллага шөкер, минем дә ике кулым бар. Рус кешесенең дә ике кулы бар. Аның да ниндидер проблемалары бар. Минем дә шулай ук ниндидер проблемалары бар. Минем дә ниндидер бу тормышка карашым бар. Русныкы да, Мариныкы да бар, шундый ук карашлар. Бәлки аерыладыр. Татарларның да бит нәрсәседер аерыла. Шулай ук милләт белән милләт арасында да ниндидер капма каршы әйберләр дә бар, шулай ук охшаш әйберләр дә бар. Шуңа күрә мин ниндидер милләт кешесен
уйнайм дип әйтә алмыйм. Мин кешене уйнайм, милләтне түгел. Бәлки теге дөрес шундай җавап булгандыр. Ничек дип әйтим? Ринат Аипов белән Гүзәл Сагитова милләтсез театр тудыра дигән фикер белән кайтып китергә мөмкинсез, ләкин бу алай түгел. Безнең кәҗүл читек кебек спектакльләребез дә бар. Ләкин шул ук вакытта безнең алмачуарлар да бар. Тукай буенча зәйтүнәкәйләр, печән базарлары, бик күп әсәр әйтәле күп әле. Ягъни бөтен калейдоскоп татар милли драматургиясе ул безнең театрда. Ләкин без шул ук вакытта менә дөнья театры белән дә бер адымда булырга тиешбез дип уйлыйбыз. Ярты адымда. Рәхмәт. Инде безгә бирелгән вакыт чыкты. Матбугат конференциясын төгәллек. Бик зур рәхмәт килүегез өчен, кызыклы фикерләрегез өчен һәм сезгә әлбәттә лабораториядә уңышлар теләп калабыз. Сезгә рәхмәт чакыруыгыз өчен, сорауларыгыз өчен. Рәхмәт. Рәхмәт.